Тра. Так. Kişe Dilber intikler istemden oradan kurtaramayacak. Ha? Kişe Dilber intikler istemden oradan kurtaramayacak. Hürmetli radyo tыңлаучыларыбыз, кабат сәламлыйбыз сезне. Болгар радиосы иртәнге шәйләр һәм бездә кунак бар. Әле төннә генә гастрольдән, концерттан кайтуга карамастан, йокысы туймаганга карамастан, барыбер килеп җитте, балкып, елмаеп Алия Карачурина. Алия, хәерле иртә. Hayırlı irte Aliye. Хәерле иртә. Исәнмесез? Ниши хәлләрең? Аллага шөкер. Бик шәп, кәйфләр яхшы. Keyifler яхшы. Нәрсә үтәрә бик шәп булуга? Синең кәефеңне нәрсә гадәттә? Концерттан гына кайттык бит без. Төнлә. Менә мондай Күтәренке тормыш кәеф булмаска. ничек соң сиңа менә төнлә кайтасыз, барбер иртә белән торырга да кирәк була бит инде. Ул теге эшнең теге көннең тәртибе юк диярлек була бит. Радиога чакырмасалар иртә тормас инде. Әйе. Ашамы? Әйе. Юк. Теге ниндидер дәрт белән кайтасың бит инде концерттан соң. Тамашачылардан, Бигрәк тә хәзер инде зур паузадан соң. Әйе, әйе. Ә менә концертлардан соң киресенчә тискәре йогынты белән кайткан булдымы? Кусти. Бүген концерт ниндидер. Ну, ниндидер. Сүлпәнрәк балды. Алай ук тойганым юк инде. Алай айтамын, шундый ниләр белән теге күз тию, ни бәлкем нәрсә беләндер килеп чыгадыр инде ул, но шулай теге үземдә ничектер тойганым юк. Теге ничектер кәефкә, нитә тигәне юк. Быел Ришат Төхвәтуллин концерты программасында дип әйтик инде. Ялгышмасам, син 2 генә җыр. Юк инде, менә шулай халык шулай дип уйлый, әмма һаман миңа язып торалар. Ничә җыр син быел Концертта программада? Минем 2 выход үземнең. 2 чыгыш. Башта, әйе, 2 чыгыш. Башта чыгам 2 җыр белән, аннары тагын 1 җыр белән, аннары Ришат белән тагын җырлыйбыз. Безнең бит инде Камил бар, Камал. Әйе. Әйе. Вот. Ул инде безнең белән гастрольләргә чыга алмаса, ул мәктәптә кала бит, мәктәптә укый. Мин тагын 1 җыр белән чыгам. Шуннан соң да барыбер язалар, сез концертта җитмисез дип. Мен әйтәм, ничек инде җитмим, бу бит минем концертым түгел. Алай булырга тиеш түгел. Мен әйтәм, Менә үзеңнең программаңны булдырырга теләк бармы? Юк, менә инде Безнең булды бит. Булды бит инде, әйе, Әйе. булды. Ну, оештырдык. Но без уйлаган идек инде, планда бар иде ул. Аннары без бит өлгөрдүк карантин алдыннан ничектер прям как раз шул безнең концерт, минем концерттан соң әйе, карантин башланды. Һәм безнең уйларда бар иде зур шәһәрләрдә минем концертны куярга дип. Ләкин әлегә бу Ришат белән берлектә, мәсәлән, анда Ришат гастрольләре белән, мәсәлән, бергә ничектер әйе тоташтырып. бер көнне Ришатны кылган, аннары икенче көнне синеке. Әйе. Алия, синең репертуарында ничә җыр бар? Ну без җыйдык инде, тупладык, дискны чыгарга ала бирсә дип уйлыйбыз инде. Где-то 16 җыр җыела инде. Бу бер концертлык репертуармы? Әйе. Анда халык җырлары юк әле. Минем халык җырлары күбесе яздырылмаган. Мин чөнки концерт сайын, яңа сезон сайын без яңа ниндидер халык җырын җырлыйбыз инде концертта. Һәм аларны да әле кертә алмадык, чөнки яздырылмаган алар. Син Ришатта ничә сезон инде? 6-нчы. 6-нчы сезон, әйме? Һәм ияләшкән, ну, бәлки артыграктыр да, бәлки әзрәктер да. 5-6-нчы хәлләмдер. Әйтик менә, син ияләшкән Ришат Төхвәтуллин турында сүз бара әлбәттә. Ришатның программасында җырлап, һаман әйтик, аның трәгендә барбер ярдәм сизеләйме? Монда үзеңнең соло программаң бу каушатмыймы менә теге барбер ничектер бит инде үзең генә тулы концертны җырып барырга кирәк. Әлбәттә каушата. Мин аның турында прямой эфирда барыбер сырлар бит инде, үзегезнең концертыгызны куймыйсызмы, ни дип, ни чыкмыйсыз гастрольгә. Әйдә бүгенге очрашу дәрестә булып барсын, әле туры эфир, яме? Юк, үземнең туры эфирны сөйлим. Мин ничә ел дәврендә эшләгәнгә аңладым. Ришатка карап, ул нинди ответственность, җаваплылык, әлбәттә. Менә ни син гастрольгә чыкмыйсың дип әйтәләр. Мен әйтәм, бик җаваплы бит инде ул. Ул синең
түркүмүң, аны бүтүн музыкантларына түгел Жиып итеп, барлап. Демек, әлеге жауаплылық Қорға- қорқыта, шуңа күрә без әлеге әлбәттә. реклама тыңлап алабыз, аннары давам итәрбез. узак сөйлемейм. Юк, мында Безнең реклама. киләсе чыгышта иркенрәк булыр. Чыгасы кирәк, конечно. Кыйын ул авыр. Булгар радиосында реклама. Эй, гражданин, ты туда не Юк, ходи. Ришат продюсер итеп торып берсәң нәрсә авырлыгы булса. Только в центре металлокровли. Все для безопасной кровли. Снегозадержатели, ограждения, лестницы и аксессуары. Гаилә красы да Комбинация килә бит. качества. Высокие стандарты в Алтыр области да да. безопасности. Центр металлокровли. Город Казань. Мин теге бөтенләй гаилә теге курсам, вообще сәхнәдән югалым дип уйламыйм, мин бар бер ничектер теге нидәсен килми бөтенләй югалым. Шулай ук бездә кимәләрне күчерү өчен Вотник прицеплары да Но бар. если я Телефон например 862 577 0366. Яшем бара. Яшем бара? Конечно. Теге Ришат концертта әйтә бит. Безнең теге без үскән вакытта 25 яшьлек хатын-кызлар уже картсыман тыяладыр. Кияүгә чыкмаса. Мин карт инде. Юк, шул ни буенча. Шимет келә бераз. Кемне шимиткә бин икән? Ә? Кемне шимиткә бин икән? Берәрсен. Чыккайсың поступыкта. Обработать очень просто. Действуй умно и хитро. Применяй Рейдиго Про. Новый препарат для предпосевной обработки семян. Рейдиго Про. Байер. Яз, bizden bayramlar. 14 fevral G'ashiqlar kuni, 23 fevral һәм 8 март. Якыннарда һәм туганнарда Хәерле иртә. Подписчикларым. Почти 240 торамда кеше. Иртәнге тапшыруның иганәчесе Ак Барсдом җаваплылыгы чикләнгән җәмгыятьтә. Кайда без шунда сезнең иегез. Ягына утырды. Көтегез. Кеше шәп концерт булды прям. Кеше килгән. Казаннан соң барыбер ниндидер ни. Ничектер. Ойрыла барыбер. Тем более 5 көн. Ой, 5 көн булды бит инде. Бүтән шәһәргә теге барасың, как будто ойрыла халык бар. Но кичә вообще на подъеме были. Всё равно классно. Шул Деканевчида булды. Әйе. Ждем вас в Москве, да, в марте, Алла берса. Ришатны шимиткәлә дип язалар. Хәерле иртә, уянып бетмәде. Ришат өйләнде иш инде. Илме әйтергә ярамыймы? Ярый, ул үзе әллә нәрсәләр сөйли. Ришатның майдамы инде баласы бар. Алла берсә. Ага, өченчесе инде. Спроси у ведущих, как правильно, тышта салкын или суык. А то мин просто суык дип әйттемме бер тапкыр или салкын дип әйттемме, типа, алай түгел бит, дөрес түгел бит. Мен әйтәм, так-то если переводить, суык та дөрес, салкын да дөрес. Тышта суык или салкын дип әйтәләр. Икесе дә кулланыла инде. Вот, мин дә шулай дип әйттем. А то су салкын, типа, а тышта суык дип әйтәләр, как будто. Тышта да салкын булырга может. Холодно. Юк инде су утып җибәрде, һава торышында салкын айтты, кулланыла икесе дә. Вот. Икесе дә дөрес. Ха? Бүлмәдә дә суытты ди. Әле бүген +1, +2, ани 1-2 көннән соң вообще -20 була анда. Юлларда нәрсә булыр микән вообще? Синең өчен проблема түгел ишен ул сузып мотор иттереп бер куплетны бәрергә. Юк. Обязательно.
8 февраля Самара әйе. Иртәгә соңгы Самара безнең күрсәткән. Надо хайван. Кем о? Бар екен безнең бер түгәрәк малай. Силмеди. Мин генә түгел, син түгәрәк бу радиода. Зур күтлеге. Ул килде генәме? Почему так поздно? Начальственная база. Әйтмәле хәвезне. Түмен камада халык гайбәт булмадымыни, Алия? Итимите. Үскен. Юк, бик яхшы булды. Мин просто кичәге концерттан соң гына Үзе каян беләсең соң син аны? не әйтәм. Дуслар, туганнар, дәвам итәбез. Бездә бүген кунакта Алия Карачуриннан. Дуслар, менә Алия, син сөйләштек бит инде менә бу хәзер үзеңнең әйтик программаңны башлау буенча, менә үзең турында да сөйләшәс килә. Син менә шушы җыр сәнгатенә, җырга ничек килеп эләктең, ничек килеп кирдең? Ну, мин бала чактан бирле җырларга яратам. Дөрес. Шулай бит инде ул. Әти-әни каршында микрофон урынына торак тотып җырлый Юк, идем. гомумән бит әле Мәктәптә укыйдым. тарихына карасаң, Алиянең әнисе, әтисе җырлаган булган, әнисе каршы килгән булган. Юк, инде беркем дә каршы килмәде. Син минем турыда укымагансыңдыр. Мин вообще әти-әнием каршы килмәделәр. Гел Юк, киресенчә, әтиең бит җырлап йөргән түгелме син? җырлап йөрде инде, әйе. Әниең аны хупламаган, менә бит, мин шуны әйтәм. Ну, әйе, мин минем турыда Алия үзе турында яңа фактлар белә хәзер. Юк, әтиемне әйе бик ошап бетмәгән әниемә. Әтием кайлардадыр гастрольләрдә җырлап йөргәненә инде. Шуңа күрә миңа бердә каршы килмәделәр. Сине хуплап чыгардылар, күтәреп чыгардылар. Бик яхшы, бүген көнгә килгәндә инде, менә җырларны сайлап алганда, син җырларның нәрсәсенә карыйсың? Нәрсәсе сине җәлеп итә? Сүзләреме, көеме? Төрлечә була. Башта инде әлбәттә беренче тыңлаганда без әлбәттә көенә карыйбыз. Теге Күңелгә күңелгә ятышлы булса, аннары инде сүзләренә дә игътибар итәбез әлбәттә. Ну, мәгънәлерәк җырлар җырлыйсы килә бит инде. Юк, кара, Минем, конечно, кызык итеп әйтеп куйдык, аннары теге сүзләренә дә игътибар итәбез инде 1-2 ел җырлаганнан соң дигән шикелле. Инде тыңлаганда. Юк, әгәр дә менә мәсәлән көе шундый күңелгә үтеп керә, шундый ошый аның көе, ну сүзләре бераз аксый, андый ишраттан яшисез. Башка сүзләр куеп карыйсызбы? Әллә Җырлары юк. Юк, Теге сайланган сүзләр иде ошамаса. әлбәттә. Ә менә сайлаган процесста әле. Ну, сайламыйбыз инде ул җырны. Төшереп Көйдә калдырасыз. бик ошаса да, әйе. Җыр сайлаганда кем өстенрәк тора, синме, Ришатмы? Соңгы сүз кем артыннан? Ришаттыр. Синең җырларыңда. Ришаттыр, ну, ничектер безнең вкусларыбыз туры килә дип әйтәме соң инде. Бергә киңәшләшәбез дә инде, шуннары нәтиҗә ясыйбыз. Булган юкмы соң шундый ишратлар менә әйтгәндә Ришат әйтә. Спорлашып. Юк, бу җыр синең репертуарында булмаячак. Син ошый бит инде уже. Ришат. Юк, андый вакытлар юк иде. Ярый, менә төркемдә әйтик, карыйсың кайбер артистлар, үзләренең төркемнәрендә социаль челтәрдә бөтен әйберне куя бит, нәме? Анда әйтик, егетләр, биюче егетләр, анда инструменталист, музыкант егетләр эше белән бер рәттән торганда, монтировщик, сәхнә кору, экран кору, әйтик, егетләргә хас әйберләрне, авыр әйберләрне алып керү, аппаратураны, менә кызларда барман ди бүленеш өстәмә белән, костюмер манда, костюм утыклы манда, менә җырчы булудан кала өстәмә, төркемдә гастрольләрдә йөргәндә. Элек ничектер
Без аппаратураны да ташыдырык, теге Кызлар. ирләргә булышырга, сүтәдерик кайбер ниләрне, аппаратларны бит инде. Әле ничектер алай түгел. Һәрбер һәрбер Кешенең үзенең вазифасы бар. Катнашучының, концертның катнашучының һәрбер үзенең ни инде. Эше, Вазифасы. Вазифасы. Ярый. Менә син бит инде Башкортстан якларында туган, әйме? Башкортстанның Шишмә районында Фәридә Кудашева якташы мин. бу Татарстанга якынракмы? Мин Башкортстан география белеп бетермим. Юк, Башкортстан. Турдәрәк. Прям Уфа кырында ул Шишмә безнең Урнашкан. Әйе. Бу сезнең татар авылымы? Шундый мен Ягъни, карап торам, син 80% диярлек чиста сөйләшәсең татарча. Ярый теге рус сүзләре кыстыргалап булса да, әз генә. Беләсеңме, мин менә Казанга килүгә кадәр мин бик алай татарча вообще сөйләшмидер инде дип әйтсәк тә була. Чөнки, Нинди телдә? урыс телендә күбрәк. Чөнки мин урыс мәктәбендә укыдым. Анда минем бөтен классташларым урысча сөйләшәдер. Без татарча өйдә генә сөйләшәдер. Әти-әниләр белән, туганнар белән. Мин вообще татарча начар сөйләшәдер дип әйтсәк тә була. Казанга килгәннән соң мин бераз татар телен, күбрәк өйрәнә башладым инде. Нәрсә ярдәм Соңгы итте? вакытта мин татарча китаплар укый башладым. Тоже ярдәм итә инде, әлбәттә. Менә соңгы укыган китабың нинди? Айгөл Әхмәтгалиеваның китабы Ак читек. Шулай да күбрәк нәрсә Казан мөхитеме, әллә шул сәхнәдә эшләргә туры килгәнгәме, анда укыган процесста әллә Ришатмы? Нәрсәгә шундый, кайдан туды шундый максат татар телен тирәнтенрәк тагын да өйрәнергә? Миңа калса, ул институтка кергәндә уже анда минем классташларым түгел, ул кем әле? Курсташларым да күбесе татарлар иде. Һәм алар белән сөйләшкәндә дә ничектер уже өйрәнә башладым. Гөлсирин белән бит без Бергә укыдык. бергә укыдык. Һәм Гөлсирин чын татар. Институтта коридорда мин сезне күргәнлегем бит икегезне. Синчә бирдем анда. Мин дә кергәнем бит укырга. Укуны бетермәдем. Битер алмадым. Бетерә алмадым түгел, укып бетермәдем. Ул вакытта син тумаганың әле. Син укып бетергәнең инде. Ярый, бу хакта түгел. Алия, менә синең репертуарыңда менә бу теге виноград, апельсин, мандариннардан кала, әйме? Тагын менә концертны караганда аеруча күңелне иркәли баянга кушылып, моңлы үзебезнең татарча, татарга хас моңлы менә шул сузып рәхәтләнеп җырлый торган җырлар бар синең репертуарыңда. Һәм әгәр дә инде бик кыенсынмасаң, әгәр дә сине хәзер без уңайсыз хәлгә куймасак, иртә белән бит инде барыбер теге унда тулмаган әле. Бер генә куплет булса да авыр булмасмы сиңа башлары? Әлбәттә, бик тә. Баянын алып килмәгән идем, уйнаган булыр идем мин сиңа. Юк, мин акапеллада җырлыйм. Ярый, акапелла булсын. Тулган айга карап, шешеләреңне тарат, моңсу җырлар ләкин җырлама. Сиңа карыйм да мин, күзем алалмыйм, мин моңланмыйм, җаным моңлана. Сиңа карыйм да мин, күзем алалмыйм, мин моңланмыйм, җаным моңлана. Афәрин. Афәриннән башка сүз юк. Карале, менә син юкмы синдә шундый теләк, үз мисалыңда менә әйтәсең бит инде, син әйтик 17 яшьтә килгәнсеңдер инде Казанга, әйме? 18 яшьтә, я. 18 яшьтә булсын ди. 18 яшьлек бала дип әйтсәк тә була, килә Казанга, татар телен әллә ни белми, тик камилләштерү өстендә эшли. Һәм нәтиҗәләргә килә. Менә үз мисалында берәр ничек менә бүгенгә буын яшьләренә, шулай ук менә әле мәктәптә укучылар, мәктәпне тәмамлап инде анда менә җәй кенә әйтик, институтларга керергә җыенган балаларга менә шушы
татар теленең кыйммәте нидә икәнлеген, татар туган теленне белү нәрсәгә кирәк икәнлеген берәр ничек хәзер бит Инстаграмда блоглар алып баралар мәсәлән. Юк шундый теләгем менә үзеңнең мисалыңда тагын да үрнәк күрсәтергә. Белмим инде, миңа калса безнең концертлар ул үзе бер мисал. Чөнки безнең концертларда без гел тырышабыз үзебезнең татар халкына хас булган традицияларын калдырырга, гел татар халык җырларын онытмаска, үзебезнең телебезне онытмаска, шул безнең концертыбыз үзе бер мисал. Һәм безнең концертларга йөрергә дип киңәш итәм, әлбәттә, һәм белмим, ул ничектер эштә булырга тиеш, күңелеңдә теләгең булырга тиеш, миңа калса. Теләк булмаса нишләргә? Ну, бер ничектә не заставишь бит. Үзеңне кыстап булмый инде. Бу теләкне әтәниләр салырга тиештер бит инде. Әйе, дөрес. Бала чактан ук сөйләшеп, менә сез әйткәнчә Тәрбия сөйләшәсез. булырга тиеш. Әйе. Тәрбиядән тора. Өйдә сөйләшәсез бит инде татар телендә, инде үзең әйтәсең урыс мәктәбендә укыдым. Менә бүгенге көндә туган якка кайтканда үзгәрешләр сизеләме анда? Менә син үскән чакта һәм хәзерге чакта менә аралашу ягыннан. Юктыр. Я, бер нинди үзгәрешләр дә юк. Менә авылда барыбер теге кайга Авылда әйтәләр. тор, без авыл Сез авылда бит районнан үзем. Гафу итегез. Сез бистәдәнме дигәнләр? Мин бит сине авыл кызы дип йөрим кайчаннан бирле. Ну, почти авыл кызы инде. Шулай да бар теге район булса да, район үзәге булса да, әйме, менә әйтик, менә бүгенге көндә кунакка кайтканда, шушы Илнарның соравын дәвам итеп, гадәттә Казандамы, авылдамы, бер райондан барганда татар телендә урамда татар телендә сөйләшүләрне ишетсәң, ничектер күңелгә май булып ягыла. Яисә беләсеңме, шундый менә минем берсендә тәрәзәне төшереп, әйме теге бөкедә торганда күрше машинага баш бармакны во, молодец дип күрсәттем. Бер яшь кенә кыз акыртып бара, салаватны хәтерләп татарча җыр. Шул күңелгә хуш ягыла. Сезнең якта, туган якта менә ничек татарча сөйләшәләр? Бездә Чишмәдә ничектер мишәрләрчә күбрәк сөйләшәләр. Татар чисто татар теле түгел бездә. Шуңа күрә, но барыбер татар телендә сөйләшсәләр, син әйтмешли, мой кебек ята күңелемә. Но күбрәк русча сөйләшәләр. Һәм безнең анда Башкортстан булгач, башкортча да сөйләшәләр. Ну, миңа барыбер инде татарча, татар теле күбрәк бит күңелемә ятышлы. Менә татар телен байытыр өчен китаплар укыйм дидең, әйме? Тагын берәр инде махсус менә телне байытыр өчен тагын берәр күнегүләрең анда берәр нәрсә эшлисеңме тагын? Берәрсе киңәш иткәндер бәлки, укыгандан да сәхнә теле укытучылары нәрсә киңәш итә иде. Андый тагын ысулларың юкмы? Юк. Татар халык җырларын инде китаплар һәм нәрсә инде. Җырлау һәм уку. Әйе. Иң җайлы ысулларның берсе. Менә син нинди Татар китап концертларына йөрү инде. үзең укыган китапларны, нинди китапларны укырга киңәш итердең яшьләргә? Кайсысы менә үтә дә күңелеңә ятты һәм Минем ошады? тагын бер китабым бар әле, мин аны укып бетермәдем. Газабану дигән. Менә элеккеге ничектер замана анда бит төрле ничек дип әйтим. Бүгенге заманадагы сүзләр белән кулланмыйлар иде. Анда ничектер литературный күбрәк, әдәби сүзләр күбрәк. Миңа калса шундый китапларны күбрәк укырга кирәк. Күбрәк теге современный түгел, элеккеге заманалар турында. Аңлашылды. Булай барсак, без тизне рекламага барып җитәбез, миңа калса, әйме? Без инде Килеп җиттек. рекламага ем. Ни кызык булып китте. Теге, минем тагын бер китап бар әле. Теге, сиңа бар итәме? Юк инде. Тырышам да татар китапларын укырга нитәргә.
тяжело. Милый, я попала в ДТП. Растерялась и не знаю, что мне делать. Ты сама не пострадала? Нет, я в порядке. Хорошо. Мысль сформулировать тяжело. Нет, только бампер немного. Нормально. Тогда вместе со вторым участником аварии ты можешь оформить Европротокол. Булгар радиосында прямой эфир уюп екен. Әйттегез инде, сез Ришатта кияүдәме Это юкмы? новые правила? Да, теперь действуют изменения в законе об ОСАГО. Их Шәп полный меня перечень есть на сұрысы сайте сюда Центрального Ришаттан банка сұраңыз. Российской Федерации. Топлаулы вазгыятта сезнең бизнеска ярдәмгә киләбез. Булгар радиосында реклама урнаштыруга отышлы тәкъдимнәр. Белешмәләр өчен телефон 5705. Өздүрүп кенә әйтеп булмый. Булмаса, эзләрбез, табарбыз. Sizin de okyanus var iken hep. Не. Воинский часть benim. Vallahi hizmet etken ya. Снайпер. Я Алкин'da. Санаторий Алкин'da барам. Ya bir kuşağını başkasına olan Krasноуфольский'de санаторий. Krasноуфольск. Вообще бәтей. Анда Башкортстанда күп ниләр, Күп. санаторийлар. Кара иделәр, үзенә нәрсә. Әйе. Привет. Винариш? Не туда нажала, что ли? Когда не могу сформулировать мысли, что они там кайфом душе. Сен айна? Теге вайынның бір айрышы әлі? Ә? Чек бар, е? Рахман Бигзур. Спасибо большое за поддержку. Ау. Ай. Ага. Рустам, сиңа сәлем, Илдар Хурматуллиннан. Ва алейкум ассалам. Рамиль, сәлем. Мың міне мұндан. Күнләшсінлер әлі. Может, тезірек шақырырлар. Күрсәлер. Benim de. Mine hamon şu so'rovlaring. Bu Rishad bilan Oliyani 70 taqir uylantirib 70 taqir ayrildirdilar mi? Beylener Rishadga, beylener Oliyaga. Niye beylener sizga? Вообще kim aşıqmayadi? Yap yaş. Бейлендердер
нәрсе бардыр. Якты шырай, тотта шәй. Алия. Ау. Алия Карачурина бездә кунакта. Менә алдан әйтелмәде бу сорау, ничек җавап бирәсең, шулай җавап бирәсең, озак уйламыйча гына. Иң төп хыялың Бәхетле булу. нәрсә керә моңа? 3 пункт әйт. Бәхетле булуга керә. Бәхетле әни, хатын. Мин русча әйтәсе килә инде, конечно. Успешная мама, жена. Шул Тиздәк кияүгә чыгасы килә инде. самое главное миңа калса. Иң мөһиме шушы. әйе. Яхшы, инде бу хыялың чыннан да тормышка ашсын. Теге чыннан да менә үз ярыңны, тиң ярың табып, хатын-кыз бәхете сиңа насыйп булсын. Амин, амин, рәхмәт. Амин, амин. Мондагыларның менә 3 кыз безнең студиядә, Индира, Алия Карачурина, пиар безнең Альбина Шуай. Барыгызга да бәхетле булырга язсын инде кызлары. Эй, рәхмәт. Ярый, Алия, мөмкинлегең бар 1-2 минут эчендә безнең тыңлаучыларыбызга, үзегезнең яраткан тамашачыларыгызга фикерләр, теләкләр җиткерү. Рәхим ит. Бу вакытларда әлбәттә иң мөһиме исәнлек, саулык телим, сәламәтлек. Үзеңне карамасаң, үзеңне Үз-үзеңдә эшләмәсәң, әйе, берничек тә булмый, сиңа беркем дә ярдәм итми, карамый. Ниндидер кешегә теге таянып, нитеп йөрергә, әлбәттә эшләргә тырышлык кирәк. Һәм инде үзебезнең традицияларыбызны, телебезне югалтмаска, онытмаска тырышырга кирәк. Минем уйлавымча, татар халык җырларын тыңларга, әлбәттә, безнең концертларга йөрергә. Монсын Ришат әйтергә куштым әллә? Юк. Шул, теләгем шул. Ярый, рәхмәт теләкләрең өчен. Инде бәлки менә эфир ахырында бераз югарырак нотада калсын өчен безнең саубуллашыр алдыннан эфирыбыз моңлы бер җырладың, бәлки хәзер күңелле җырның бер өлешен бүләк итерсең, юкмы? Дәртле җыр дип әйтик инде. Әйдә, яңа җырымны, мандарин җырымны җырлыйм әле. Әйдә. Сезгә. Июль шелләсендә, шыклы иртәсендә, мандариннар белән сыйладың. Сусыл кышкы җиләк, яңа елдан бүләк, сөюеңә кабат уралдым. Мандариннар көлә, безнең серне бары алар белә. Җәйнең иртәсендә, кышның кичләрендә, мандариннар көлә. Җәйнең иртәсендә, кышның кичләрендә, мандариннар көлә. Эй, мандариннарың шулай күлеп елмаеп кына торсын. Әйе. Алия, собулашканчы ярар инде, сорыйм инде, әйдә, бу каян киләсең бу? Виноград, мандарин, алга таба нинди тагын җиләк-җимешләр? Планда юкмы тагын җиләк-җимешләр? Бар. Нинди? Ришат концертта әйтә бит, шагыйрьләргә тәкъдим. Әйе. Теге бананым, курносым, ананас шумабас дигән җырлар. Мәгънәле бит алар, барыбер аның мәгънәсе бар ул җырларның. Алар үзләре мине таба. Аңлашылды. Алга табада үзеңә хуш килерлек тамашачы, яратып тыңларлык җырларга бай булсын репертуарың. Һәм инде сиңа киләчәктә уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгызга, Болгар радиосына. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә, әлбәттә, тыңлаучыларыма, тамашачыларыма. Мин барысына яратам. Бик зур рәхмәт сиңа. Исән сау. Саубуллашабыз. Без дә саубуллашабыз дуслар сезнең белән. Дүшәмбе күрешкәнгә хәтле. Әйе, бүген инде җомга, алда яллар, бу да кәефне күтәрергә бер адым була ала инде, шуны уйлау гына әле яллар икәнлеген. Һәм инде дүшәмбе көнне күрешербез. Күңелле яллар сезгә дуслар. Сау булыгыз. Hava
рахмат сезгә. Иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән сельхознак киңгери җәмгыяте. Машинагыз булдымы? Красавчик эзләп көнең үтсә. Мандариннарын көлкелеп кылмайсыз. Кирәк ярар. Бары монда сельхознак М. Мамадыштан Так, сохраняю прямой эфир.